إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Барша мақтауларыбыз хамда сәна біздерні юқтан бар қылған. Hər вақыт, hər дайым өзінің ризықлары білән, нигъмәтләре білән нигъмәтләндіруші Аллахы Субханаху ва Таалагә генә лайыклы. Аллах Субханаху ва Таала біздерні бу дөньяга бар қылды. Һәм безнең мақсатыбызны бәян итеп әйтте, сезне бу дөньяга сынау өчен китердем дип. Һәм һәр бер сынауның азагында көтә нәтиҗәсе. Сынауны үттең икән, хайырлы жазасын алырсың. Сынауны узмадың икән, сиңа хәсрәт, кайгы һәм газап булыр. Аллаһ Субханаху ва Тааля әйтә: "Кайфа такфуруна биллаһи ва кунтум амватан фахьякум, thumma yumitukum thumma yuhyikum, thumma ilayhi turja'un." Ничек сез Аллаһка ышанмыйсыз? Сез бит юк идегез. Аннары ул сезне терелтте, сезгә тормыш җан бирде. Аннары сезне һәлак итәчәк. Барыгыз да үлемне татыячаксыз. Thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Аннары сезне яңадан терелтәчәк һәм аның каршына кайтачаксыз. Аллаһ Субханаху ва Тааля Кур'ан-ы Кәримдә безгә вәгъдә итте, безгә хәбәр бирде. Бу тормышыбыз белән генә әле бетми. Көтә безне кыямәт көне. Кыямәт көне, Аллаһ каршына кайту көне. Biz çerib bitkәннән соң, сөякләребездән тузан гына калганнан соң, Аллаһ Субханаху ва Тааля безләрне яңадан терелтә. Кур'ан-ы Кәримдә шикләнүчеләргә Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Ва дараба лана мәсәлән ва насия халqa, qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim, qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin 'alim." Ул мисал итеп китерде. Һәм үзенең бу дөньяга ничек килгәнен ул онытты. Һәм әйтте: "Сөякләр шереп биткәннән соң, корып биткәннән соң кем инде аларны терелтер ди?" Әйтте: "Аларны беренче тапкыр, беренче мәртәбә бу дөньяга китергән зат Аллаһ аларны яңадан терелтәчәк" дип әйтте. Һәм Аллаһ Субханаху ва Тааля барча нәрсәне белүче. Күзләрен җир ничек үлеп, язларын терелгән кебек, игътибар итсәк, тирә-юньгә җир, тереклек, яшелчә һәлак булды. Үлде, караңгы булды. Һәм яз көне Аллаһның рәхмәте белән яңгыр явып, барча нәрсә яңадан җир астыннан терелә, чыга башлый. Валлаһу аллазі арсала ар-рияха фатутhiru сахабан фасуqnahu ila baladin mayyit фахйайна bihi al-arda ba'da mawtiha. Кәзәликә ан-нушур. Аллаһ ул җил истереп, болытларны күтәреп, яңгыр яудырып, үлгән, һәлак булган шәһәргә, җиргә яңгыр яудырып, аны яңадан терелтә. Шулай ук сезнең дә яңадан терелүегез булачак дип әйтә Аллаһ Субханаху ва Тааля. Без Аллаһ янына кире кайтачакбыз. Ләкин адәм баласы үзенең теләкләренә, хыялларына алданып, малга, байлыкка, нәселгә, рәхәтлеген, нәфсен куып, кыямәт көне турында оныта башлый. Үлеме турында, үлгәннән соң кабердә сорау булачагын, кыямәт көненә кадәр кабердә үк, яисә газапта, яисә нигъмәттә булачагын оныта башлый. Инде кыямәт көне җиткәчтен яңадан Аллаһ Субханаху ва Тааля каршына басуы турында бик сирәк уйлана. Яума ла янфау малу ва ла банун илля ман ата Аллаһа биқалбин салим. Бу көнне, кыямәт көнендә
Малда, байлыкта, балалар да файда китермәс. Бары тик кем Аллаһ каршына сәламәт, чиста күңел белән генә килсә, шул гына кайгыда хәсрәттә булмас. Аллаһка тиңдәш китермичә, ширик китермичә, Аллаһка иман китергән хәлдә килсәң генә, кыямәт көнендә кайгы хәсрәттә булмассың. Кыямәт көне җәмәгать якыная. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Мин һәм кыямәт көне шушы ике бармак кебек җибәрелдем" ди. Шушы ике бармак кебек, ягъни алар арасында никадәр ара бар, бер нәрсә дә юк. Кыямәт көне һичшиксез якын җәмәгать. Кыямәт көне башланачак сурга өрү белән. Русча рок. Сур. Шушы сурга өргәннән соң җир йөзендә һәм галәмдә булган барча затлар һәлак булачаклар. Кемнәрне генә Аллаһы субхана ва тааля исән калдырырга тели, шулар гына исән булыр. Барча затлар да һәлак булыр, юк булырлар. Һәм ул көнне Аллаһы субхана ва тааля әйтә: "Я әйюхан насу тaqу раббакум, инна залзалатас саати шайъун азим." Әй кешеләр, Раббыгыздан куркыгыз. Кушканнарны эшләгез, тыйганнарыннан тыелыгыз. Дөрестлектә кыямәт көненең тетрәнүе ул бүйек. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Ул көнне сез күрерсез. Һәрбер имезүче хатын кемне имезү турында онытыр. Ул көнне йөкле хатын куркуыннан йөген төшерер. Һәм күрерсең кешеләрне исрек кебекләр куркуларыннан, ләкин алар исрек түгел ди. Вәләкин Аллаһы Тәгаләнең газабы ул каты ди. Бер өргәннән соң бөтен мәхлуклар һәлак була. Аннары соң булачак икенче өрү сурга, икенче өргәннән соң барча җаннар үз тәннәренә кире кайтачаклар. Җир астыннан кешеләр кубарылып, терелеп чыга башлаячаклар. Һәрберсе шәрә, ялангач яланаяк, сөннәткә утыртылмаган хәлдә булыр. Ләкин мондый хәлләренә карамастан бер-берсенә борылып та карамаслар, чөнки һәрберсе үзен кайгыртыр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы сүзләрне әйткәч, һәрбер ирләр дә, хатыннар да бергә шәрә хәлдә булганда, Айша радиллаһу анха сорый: "Ничек соң инде бу ди, әй Аллаһның илчесе, ирләр дә, хатыннар да бергә булырлармы ди, ялангач хәлдә?" Аллаһның илчесе әйтә: "Әй Айша ди, син уйлаганча гына түгел ди. Аларның дигбының кобындый кайгылары булмас бер-бирләренә карарга. Һәрберсе үзенең гамәлләре, һәрберсе үзенең нәфсе өчен кайгыртыр. Аны алда нәрсә көтәчәге турында. Ул көнне кояш якын килер. Кояшның эсселегеннән һәрбер кеше гөнаһларына карата тирләр агызыр. Кемнеңдер тире тубыгына кадәр җитер, кемнеңдер тезенә, кемнедер колагына кадәр тире каплар. Гөнаһларының күплегенә карата. Ул көннең эсселегеннән бер нинди котылу, кашу булмас, бары тик Аллаһның күләгәсе генә. Һәм шушы күләгәдә Аллаһ субханаһу ва тааля билгеле бер кулларын кыямәт көненең эсселегеннән саклый. Ул гадел имам, гаделлек белән идарә итүче. Ул диндә үскән яшь, ул күңеле мәчет белән бәйле булган кеше. Ул шулар кемнәр бер-берсен Аллаһ ризалыгы өчен яраттылар, Аллаһ ризалыгы өчен бергә булдылар. Ул шул кемне шибәр гүзәл, дәрәҗәле хатын-кыз чакырды үзенә, әмма ләкин ул әйтте: "Мин Аллаһтан куркам, мин сиңа якынаймыйм." Аллаһның күләгәсе астында булыр шул кеше. Кем Аллаһ юлында садакасын тарата, садака сала, садака бирә, ләкин ул аны яшерен эшли. Хәтта сул кулы, уң кулы нәрсә биргәнен дә күрми. Аллаһның күләгәсе астында булыр шул кеше. Ул ялгыз хәлендә, үзе генә булганда йылый-йылый Аллаһ субханаһу ва тааляны искә алучы кеше. Кыямәт көне 50 мең ел дәвам итәчәк. Шул кадәр озак вакыт көткәннән соң, кешеләр инде хисап кайчан башланыр микән дип
кая барырга, кемгә мөрәҗәгать итә белмиләр. Алар пәйгамбәрләргә китәләр. Киләләр Адам алейхиссаламга, Адам пәйгамбәр янына һәм әйтәләр: "Эй атабыз Адам, син беренче кеше, сине Аллаһ үз кулы белән бар кылды. Сиңа фәрештәләр сәҗдә кылды. Аллаһтан сора иш, хисапны башласын иде." Адам алейхиссалам әйтер: "Юк ди. Миңа Аллаһ субханаһу ва тааля бер агачның җимешләрен тыйган иде. Мин ул җимешне татып карадым. Мин куркам бүген, Аллаһ, чөнки Аллаһ бүген бер кайшанда миңа кадәр ачулы булмаган кебек, ул бүген ачулы" дип әйтә. Һәм моннан соң ул бер кайшанда шулай ачулы булмаячак. "Эй нәфсем" дип Адам алейхиссалам кайгыртачак. Барачаклар Нух пәйгамбәр янына, Ибраһим пәйгамбәр янына, Муса пәйгамбәр һәм Гайса пәйгамбәр янына барачаклар. Һәрберсе шушы бөек пәйгамбәрләрнең Аллаһ субханаһу ва тааля аларны улул азми дип атый. Пәйгамбәрләрнең дә иң хәерлеләре, ныклы, тәвәккәл булганнары. Алар һәрберсе әйтәчәк: "Нәфси, нәфси, эй нәфсем", үзе өчен кайгыртачак. Һәм инде пәйгамбәр булмаганнар, гади кешеләр нинди хәлдә булырлар ул көнне? Моны күз алдына китереп тә булмый. Ул көнне һәрбер кеше Аллаһ каршында җавап бирәчәк. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Һәрберегез белән Аллаһ сөйләшәчәк" ди. Һәрберегез белән аерым Аллаһ сөйләшәчәк, бер нинди тәрҗемә итүче дә булмас. Уң якка карар кеше үзенең гамәлләрен күрер. Сул якка карар, анда да үз гамәлләрен күрер. Каршына караса, йөзе каршында аның җәһәннәм уты торыр ди. Һәрбер кеше җәһәннәм каршында җәһәннәм утын күрә торып, Аллаһ субханаһу ва тааля каршында җавап тотачак. Ул көнне җаваптан качу юк, ялганлап яшереп котылу юк. Ул көнне үзең әйтмәсәң дә синең агъзаларың синең өчен сөйләячәкләр. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Хәтта иза җаауха шаһида алейһим самъухум ва абсаруһум ва җулудуһум бима кану яъмалун." Алар җәһәннәмгә килгәчтен, җәһәннәмне күргәчтен, аларның колаклары, аларның күзләре, аларның тәннәре аларга каршы шаһидлек, аларга каршы сүз әйтерләр ди. وَقَالُوا لِجُلُودِهِمْ لِمَا شَهِدْتُمْ عَلَيْنَا. Һәм кеше әйтер: "Эй минем тәнем, нигә син миңа каршы сөйлисең?" قَالُوا أَنْتَقَنَا اللَّهُ الَّذِي أَنْتَقَ كُلَّ شَيْءٍ. Алар әйтер: "Безне Аллаһ сөйләттерде." Һәм Аллаһ һәрбер нәрсәне сөйләттерергә кадир, көч, кодрәте бар. وَهُوَ خَلَقَكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. Ул сезне бар кылды беренче тапкыр, һәм сез аның янына кире кайтачаксыз. Кыямәт көненә һәрбер кешегә гамәл дәфтәрләре тоттырылыр. Кемгә гамәл дәфтәре уң яктан уң кулына бирелсә, ул аны яхшы җиңел хисап көтер һәм алда бары тик хәерлесе генә булыр. Кемгә сул кулына бирелсә, аңа кайгы һәм хәсрәт, бер нинди рәхәт тормыш алда булмас. Әл-Хакка сүрәсендә Аллаһ субханаһу ва тааля безләрне кисәтә. Шушы аятларның тәрҗемәсен, мәгънәсен укып китербез. Гамәл дәфтәре уң кулына бирелгән кеше: "Эй, килегез, минем гамәл дәфтәремне укыгыз. Мин һич шиксез бүген соралуымны дөньяда белдем" дияр. Ул кеше риза булырлык яхшы урында булыр, бөек дәрәҗәле җәннәттә. Ул җәннәтләрнең җимешләре утырган ва яткан кешеләргә якын. Ашагыз ва эчегез тәмле ләззәт белән. Дөньяда буш вакытларыгызны изге гамәлләр илә уздырганыгыз өчен. Әмма гамәл дәфтәре сул кулына бирелгән кеше әйтер: "Эй, миңа гамәл дәфтәрем бирелмәгән булса иде, хисабымны нинди икәнен белмәгән булсам иде, минем үлемем мәңгелек булса иде, миңа малым һич файда бирмәде, минем көчем һәм дәрәҗәм юк булды. Алыгыз ул кешене, богаулагыз аны, соңра җәһәннәм утына яндырыгыз аны, соңра аны 70 терсәк озынлыктагы чылбыр белән урагыз. Ул олуг булган Аллаһка ышанмый иде, мискиннәрне ашатырга өндәми иде. Бүген аңа ярдәм бирәчәк дус юк, аңа җәһәннәм әһленең тәннәреннән аккан иреннәрдән башка ризык юктыр. Ул иренне хаталанучылар гына ашарлар."
Ул көнне һәрбер кешенең гамәле үлчәнер. Һәм кемнең гамәл дәфтәрләре, кемнең изге гамәлләре артып китер. Фәһуә фи ишәтир радия. Ул яхшы, риза булган урыннарда, җәннәт бакчаларында. Кемнең гамәл дәфтәрләре җиңел булды, изгелекләре әз булды, гөнаһлары күп булды. Фәуммуху һавия ва ма дарака ма хия нарун хамия. Аның анасы һавия. Нәрсә соң ул һавия? Ул кыздыручы ут дип әйтте Аллаһ субханаһу ва тааля. Ул көнне җәһәннәм өстеннән күпер сузылыр. Сират күпере диләр. Ул күпер шәштән дә нәзигрәк, кылычтан да үткенрәк, һәм һәрбер кеше аның аша узырга тиеш булачак. Аның кырыенда ыргаклар, шушы күпердән узганда кешене гөнаһлары сәбәпле шушы ыргаклар эләктереп алалар. Берәүләр аны ут кебек тиз үтерләр. Икенчеләре кош кебек, икенчеләре соңгылары үрмәләп, әкрен шушы сират күпере аша узырлар. Кыямәт көне ул гаделлек көне. Һәрбер кеше үз хакын алачак, һәм һәрбер залим кеше, зулым кылган, кешеләргә начарлык эшләгән кеше үз җәзасын кыямәт көнендә күрәчәк. Кемгә суктың, кемнең малын алдың, кемгә начар сүз әйттең, кемнең гайбәтен сөйләдең, барысы да кыямәт көненә килеп бәхилләшәчәкләр синең белән. Сиңа үз гөнаһларын салып, синнән изгелекләреңне алып, ләкин һәрбер кеше үз хакын алачак. Аллаһ субханаһу ва тааля дан сорыйбыз. Безләрне кыямәт көнендә җиңел хисап белән, безләрне уң кулга дәфтәрләрен алучылардан кылса иде. Безләрне кыямәт көнендә Пәйгамбәрбез Мухаммадның саллаллаһу алейхи ва салламның күленнән су эчүчеләрдән кылса иде. Һәрбер пәйгамбәрнең күле булыр. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның да кыямәт көнендә күле булыр. Ул күл бер айлык юл киңлегендә. Аның суы сөттән дә аграк. Миск, хушбу исләреннән дә исе тәмнерәк. Аның кувшиннары йолдыз, мәрҗәннәр кебек. Кем аннан су эчсә, бер кашанда сусамас диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм безләрне Аллаһ субханаһу ва тааля кыямәт көнендә үзенең күләгәсе астында саклаучылар, каплаучылар арасында Аллаһ Раббыбыздан сорыйбыз. Aqulu qawli hada wa astaghfirullahal azim al jalil li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.